Исәнмесез, эфирда Татарстанның көнья көн шығыш хәбәрләре. Студияда Лия Шафигуллина бүгінгі программада. Эшләр тамам, халыкның өметләре акландымы? Кайбер йортларда безнең ишек алды проекты ахырына якынлашты. Подрядчылар өчен күпме вакыт кирәк булган һәм әлмәтләр иң элек нәрсә өчен борчылган? Мәңгелек хәтер Руслан Язданов истәлегенә мемориаль такта ачылды. Герой туганнары һәм остазлары өчен нинди булып истә калачак? Бер атна эчендә 23 очрак, авырлар арасында балалар да бар. Кем ковидны сирәгрәк яктыра һәм хәлсезлек сизеп алсаң, кая мөрәҗәгать итәргә? Планлаштырылган 78 ишек алдының 36-сы әзер. Бу безнең ишек алды проектының быелгы сезон статистикасы. 20 ишек алдында эшләр ахырына якынлашып килә. Тагын 20-сендә яртылаш төгәлләнгән. Август башыннан исәп киләсе елга исемлек төзелә. Шәһәр хакимияте йорт яны территорияләре 70-тән дә ким булмаска тиеш ди. Безнең иҗат төркеме Шевченко урамындагы 4 йорт ишек алдында булды. Проекттан халык ниләр көткән һәм нәтиҗә белән канәгатьме? Двор был заброшенный, как этот, а сейчас какая прелесть, какая красота. Людмила Соколова Шевченко урамындагы 88-нче йортта 35 ел яшим. Ишек алдын төрле халәттә хәтерлим. Соңгы берничә елда даими төзекләндерелмәде дип искә ала ул. Людмила Андреевна бирдә яшәүче башкалар кебек үк ишек алдындагы Леопольд мәчесе һәм аның ике якын дусты скульптурасы өчен борчылган. Җирле халык аларны ишек алды талисманы дип атый. Скульптураларны алар 2020 елда иң чәчәк ата торган ишек алды буларак алган. Эшләр башлану белән төзүчеләр аларны территориядан алып киткәннәр. Асфальт җәелгәч исә кире урынына кайтарганнар. Әлеге объект беренчеләрдән әзер булды. Июнь башында бирдә инде эш кайный иде. Шевченко урамындагы 88, 90, 92 һәм 94нче йортларның ишек алдын дистәләгән эшче һәм 4 махсус техника тәртипкә китерүгә кереште. Төзүчеләр алдан вәгъдә иткәнчә ай ярым эчендә барлык тиешле эшләрне башкарып чыкканнар. Бүгенге көндә яшелләндерү эшләре бара. Хәзер ишек алдында җәяүләр зонасы киңәйтелгән, кер киптерү мәйданчыгы, яңа балалар һәм спорт мәйданчыклары бар. Өстәвенә идарәче компания 90нчы йортның отмосткаларын ремонтлауны үз өстенә алган. Бу участок ишек алды территориясенә керми һәм кагыйдә буларак ул йортның капиталь яки агымдагы ремонт программасына керергә тиеш. Хәзерге вакытта 78 ишек алдының 36-сында эшләр тәмамланган. 20% әзер, тагын 20% яртылаш әзер. Барлык объектларны 31 августка тапшыру көтелә. Хәзер исә 4 йортта яшәүчеләр игелекле күчләр бәйрәменә әзерләнә. Әлбәттә, кече сержант Руслан Яздановка мемориаль такта ачылуга багышланган митинг узды. Соңгы елларда 31-нче аерым гвардия десант штурм бригадасы укчылар ротасының снайперы булып хезмәт иткән. 27 яшендә егет Украинада махсус операция вакытында хәрби бурыч үтәгәндә һәлак була. Мемориаль тактаның Гафиятуллин урамында кайчандыр кече сержант Руслан Язданов яшәгән, хәзер әти-әнисе көн күргән 21-нче йортта ачтылар. Егет Кагалымда туган, гаиләсе белән Әлмәткә күчеп килгән һәм 10нчы мәктәпне тәмамлаган. Армиядә хезмәт итәм. Соңрак 2016 һәм 2019 елларда хәрби хезмәткә контракт төзим. 31-нче аерым гвардия десант штурм бригадасы укчылар ротасының снайперы булып хезмәт итәм. Украинадагы махсус операция вакытында сугышчан бурычын үтәп быелның мартында һәлак була. Руслан кечкенәдән үк десантчы булырга хыялланган һәм әтисе әйтүенчә Вася абый гаскәрләренә эләгергә теләгән. Вася абый дигәне СССР герое Василий Филиппович Маргелов узган гасырда ВДВ белән 20 елдан артык җитәкчелек иткән. Әтисе сүзләренчә егетнең төп максаты ватанга хезмәт итү булган. Тик малларының үлеме ата-ана өчен фаҗига әверелә. Руслан мускул хәрби спорт җәмгыятенә йөргән. Җәмгыять рәисе Игорь Петров үзенең тәрбияләнүчесе турында сөйләгәндә күз яшьләрен тыя алмый. Хәзер аның тагын 4 шәкертем Украинада кайнар хәрәкәтләр зонасында хезмәт итә. Руслан Язданов белән 11 майда Әлмәтнең нефтче мәдәният сараенда хушлаштылар. Бу көнне һәлак булган солдатны искә алырга десантчылар, танкистлар, полиция, МЧС хезмәткәрләре җыелды. Мемориаль такта урнаштыру идеясе белән Әлмәт десантчылары берлеге чыккан. Аның рәисе Рөстәм Зариповның тәкъдимен шәһәр башкарма комитетында егетнең әти-әнисе дә хуплаган. Руслан Яздановны хәрби хезмәт үтәгән чорда батырлык өчен медале, үлгәннән соң батырлык ордены белән бүләкләгәннәр. Руслан Язданов хөрмәтенә шулай ук яшь армиячеләр отряды да аталачак. 21 машина йөртүче һәм 5 пассажир машинада хәрәкәт вакытында иминлек кайышларын эләктермәгән. Кагыйдә бозучыларны Леногорск ЮХИДИ хезмәткәрләре тоннель операциясе вакытында ачыклаган. Тулырак киләсе сюжетта. Вы должны быть пристегнуты ремнем безопасности. Давайте документ посмотрим. Вы почему не следите, что у вас пассажиры?
Машина йөртүче генә түгел, пассажирлар да иминле каешларын эләктерергә тиеш. Һәм нәкъ менә руль артында утыручыга юлдашлары тарафыннан куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәү өчен җаваплылык йөкләнә. Шуңа күрә штрафны да машина йөртүче түли. Быел аның күләме 1000 сум тәшкил итә. Әгәр хокук бозу очраклары ачыкланмаса, инспектор документларны тикшерә һәм яхшы юл теләп озатып кала. Вижу, Анатолий Иванович, все в порядке. Счастливого пути, всего доброго. Рейд вакытында тукталган Карен Мативасян куркынычсызлык каешлары еш кына уңайсыз тоелса да, оларның юллар буйлап хәрәкәт иткәндә кирәклеген һәм алыштыргысыз булуын аңлый. Иминле каешлары буенча рейд Лениногорскида гына түгел, ә бөтен Татарстан буенча уза. Иртәнге 7-дән 10-га кадәр барган тикшерү барышында куркынычсызлык каешын эләктермәгән 21 машина йөртүче һәм 5 пассажир ачыкланды. Иминле каешын кулламаган өчен штрафны бер көнгә әллә ничә тапкыр алырга мөмкин. Ковид белән авыручылар саны тагын арта бара. Зәй районында авыручылар арасында балалар да бар. Узган ел белән чагыштырганда вазгыять ни дәрәҗәдә үзгәргән? Адилә Борханова дәвам итә. Район буенча коронавирус белән авыручылар санының артуы күзәтелә. Узган ел 1808 кешегә ковид диагнозы куелган булса, агымдагы елның 8 аена бу сан 2000-нән артып киткән. Узган атна эчендә генә 23 кешедә әлеге инфекция булуы ачыкланган. Ковид бездән китте дип әйтергә ашыкмыйбыз, ул янәшәдә вакыт-вакыт үзен белдереп тора ди белгечләр. Ширдән саклану өчен вакытында прививка ясату, профилактик чараларны үтәү, битлекләр киюдә уңай тәэсир итә. Коронавируска каршы вакцинаны үзәк дәвахананың прививкалар ясау кабинетында, яңа шәһәрдәге поликлиникада, Искезәйдәге амбулаториядә ясатырга мөмкин. Дәваханәгә мөрәҗәгать итүчеләрнең күбесе температура, ютәл һәм тамак авыртуы белән килгән. Авыручылар арасында өлкәннәр генә түгел, балалар да бар ди табиблар. Аларның күбесе диңгез буенда кеше күп тупланган лагерьларда ял итеп кайтучылар. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Көньяк Көнчыгыш хәбәрләре. Мини, Миди һәм Максим. Әнә шундый класслы машиналар Автоледи 2022 конкурсында катнашты. Республиканың 9 районнан килгән кызлар машина идарә итүдә иң исем өчен көрәште. Кем өчендер автомобиль көнкүреш өчен кирәкле булса, башкалар өчен руль балачак хыялы. Автоһөнәрчелектә кем җиңүче алады? Дасаф шәһәр һәм район конкурсларында җиңүчеләрне каршы ала. Хәзер гүзәл затлар Автоледи 2022-нең зона этабында машина йөртү осталыгын күрсәтәчәк. Ярышларны Урысудан килгән ханым ачып җибәрде. Гөлназ конкурста инде 2нче тапкыр катнашам. Узган елдагы кебек үк җирәбә салганда аңа 1нче номер бирелде. Кыз руль артында 11 ел йөри. Автомобиль – это мое все, реально. Это мой первый помощник. Автомобиль он минем беренче ярдәмчем. Автомобиль юк икән, үземне кулсыз, аяксыз хис итәм. Эшкә йөрергә дә бик уңайлы. Машина булганда 2 бала белән дә күпкә җиңелрәк. Для меня это очень удобно, это очень быстро и комфортно. Ну, плюс еще с 2 детьми. Ханым өчен җан атарга аның уллары килгән. Әниләренең машина белән идарә итү осталыгын бәяләү өчен алар әлегә бик кечкенә. Тик Гөлназның шиге юк. Хатын-кызлар иратларга караганда юлда үзләрен җаваплырак тоталар. Мы все-таки мамы, мы все-таки хранительницы домашнего очага. Без әниләр һәм бу фактор безне бераз тоткарлый һәм безгә руль артында сак булырга этәриш бирә. Дополнительный стимул быть осторожным за рулем. Җан атарлар арасында Гөлназның әнисе дә бар. Ул кызының конкурста катнашуы белән горурлана. Мин үзем дә машина йөртәм, тик мин алай булдыра алмас идем. Мин дә машинасыз яши алмыйм. Автоледи 2022 исеме өчен Азнакай, Баулы, Лениногорск, Бөгелмә, Зәй һәм башка районнардан килгән 9 гүзәл зат көрәште. Кызларга компьютер классында теоретик белемнәрне күрсәтергә кирәк иде. Хасанова, 257, без ошибок. Шулай ук хатасыз бокс, гараж, әйләнеш күнегүләрен үтәргә, фигуралы йөртү узарга һәм стоп-лин янында туталырга кирәк иде. Әлмәттән 2 катнашучы ярышты. Аларның берсе 18 яшьтән машина йөртүче Людмила Кулагина. Ул ЮХИДИ каршындагы автомәктәптә укуын хәтерли. Машина йөртү стажы 20 елдан артып киткән. Бай тәҗрибә аңа руль артында ышаныч бирә. Аны тагын да ныгытырга шундый конкурслар ярдәм итә. Мин машинаны җанлы дип саныйм. Ул тормышта да, эштә дә беренче чиратта кирәкле чара. Ансыз бер кайда барып булмый. Вообще каких-то делах. То есть без него вообще никуда. Автоледи конкурсы ел сайын ЮХИДИ бүлеге Дасаф автомәктәбе һәм юл хәрәкәте иминлеге оешмасы тарафыннан үткәрелә. Эти правила Кагыйдәләрне ни кадәр яхшырак белсәң, юл хәрәкәтендә катнашучылар өчен бу шул кадәр куркынычсызрак. Мин бүген монда җиңүчеләр бар дип уйламыйм. Монда барсы да җиңүчеләр. все выигрыши. Зона этабына кадәр Миди һәм Макси класслы үз
специалист автомобиль хуҗалары килеп җитте. Людмила Кулагина юл йөрү кагыйдәләрен белүче һәм фигуралы йөртү номинацияләрендә җиңү яулады. Ул автоледи 2022 исеменә дә лаек булды. Икенче урынны Светлана Миннеханова, өченче урынны Болудан Наталья Пономарева алды. 11 августта республика конкурсына нәкъ менә шушы кызлар юл тотачак. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән телекомпаниянең рәсми сайтында таныша аласыз. Без һәр социаль челтәрдә хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезгә файдалы яллар, күңел тынычлыгы телим. Исән сау булыгыз.